Selam dostlar. Kıska olgan fevral ayının bugün soңгы көне, ләкин кыш бик тиз генә бирешергә җыенмагандай кылана. Ярар, без уфтанмыйбыз, иң мөһиме өйләрдә җылы булып, гаиләләребез имин яшәсен. Тапшыруыбызны башлап, беренче сәламны зур Ширекле авылына юллыйбыз. Бүген хөрмәтле милләттәшебез Сәид Киямович Махмутов үзенең 60 яшьлек юбилей бәйрәмен каршы ала. Шул уңайдан тормыш иптәше Рәйсә апа, балалары Үмәр, Мәрьям, килене Гүзәл, кияве Рамил, оныклары Илнур, Усман һәм Камил иң җылы теләкләрен безнең тапшыру аша җиткерәселәре килә. Кадерле, яраткан ирем, без йөрәкләребездәге иң җылы хисләрне кушып, моннан бик күп ел элек гаилә учагыбызны төзедек. Аны тагында тулы, мәгънәле итеп, дөньяга балаларыбыз туды. Ә син аның сабыр, кайгыртучан, саф күңелле әтиләре була белдем. Гомумән, гомер барышында мин сиңа юмарт, киң күңелле тормыш юлдашыма, алтын киңәшләрең, кайгыртучанлыгың өчен рәхмәтле булып яшим. Алга табада тормыш юлыбыз якты булсын һәм бүгенгедәй матур хатирәләр белән тулыланып торсын, кадерлем. Гомер юлларымда тик син генә, таянырдай ныклы тал тирәк. Гомер үтә, инде күпме еллар син генә дип тибә ул йөрәк. Булганына шөкер итеп яшик, тигез сүти гомер йомгагын. Куанычлар тулы поезд булып, килсен синең туар елларың. Безнең өебезне ямле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебез, яраткан бабакаебызның бүген олы юбилее. Хөрмәтле әткәебез, без сине ихластан, чын йөрәктән котлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изге йөрәк юктыр дөньяда. Яшә дием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Авыр чакта сиңа таянам мин. Минем өчен һәр чак кирәк син. Мин бәхетле әткәй, син булганга, балам диеп өзелеп торганга. Рәхмәт әйтеп баш иямин сиңа. Бүген 60 яшым тулганда. Ходай сезгә озын гомер бирсен. Еллар үтәсебез бар әле. Алтын, бриллиант туегызны бергәләшеп, бәйрәм итәсебез бар әле. Кадерле Сәид Киямович, якыннарыгыз өчен сез якты үрнәк булып торасыз. Сезнең игътибарыгыз, аталарча кайгыртуыгыз алар өчен әйтеп бетергесез кыйммәткә тиң. Һәм әлеге җылы, эшкерсез хисләрне алар чираттагы җир ярдәмендә дә тулы итеп сезгә җиткерәләр. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Көнең синең бүген әти, партлык шатлык түгел димәле. Әни белән бергә балаларың, яраталар сине беләле. Туган көнең бүген, газизә диебез, кабул итсен Худай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Өчен һәр чак булдың терәк, безнең өчен булдың гөл үрнәк. Син булганда җирдә бәхетле без, син булганда дөнья түгәрәк.
etsin Xudoy tilakni bizga kerak bo'lib uyga tirak bo'lib yashadi yuziga yetgancha Yazmış degan aşık turmuş jili Türlü yoqdan seni sınadı Birişmedin tegizlari qoldi Şal şaşlaring mangay sırlari Tuğan günün bugün Gazize deybiz Qabul etsin Xudoy tilakni bizga kerak bo'lib uyga tirak bo'lib yashadi yuziga yetgancha bizga kerak bo'lib uyga tirak bo'lib yashadi yuziga yetgancha bizga kerak bo'lib uyga tirak bo'lib yashadi yuziga yetgancha İkinci xatımız da bugün Balakova şəhərindən. Bizlərinin Ғазиз ənkeylərin Rəşidə İskenderovna Bagdalovаны bugünkü motor doğan günü bilən ixlastan kızı Әлфия, тұрмыш иптәше Самат, ынığı Диана, тұрмыш иптәше Марс, ыныкчасы Эмил, Сызрын шәһәреннән bir туган апасы Мәрзия Искендеровна, кыдагылары Дина Миясяровна, тұрмыш иптәше Рафик Абдрахманович һәм карт кыдагылары Миясар Абдулхакович белән Факия Миралиевна кытларга булдылар. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтеп, гомер күзләренә килеп җитсә дә, әнкәйгә күз тимәсен әле. Һаман да без дип борчылып, һәрберебез турында кайгыртып яши. Ярый әле син бар әнкәй. Өебезнең нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле озак еллар арты елларны уздырсаң иде. Туган көне бүген әниемнең күркәм гомер яши дөньяда. Мотор үзе, җирҗыклы йөзе, чәчләре шал, оппак булса да, рәхмәт әни. Безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең. Йөрәк җылын кушып, барыбызга яшәр өчен ныклы көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безнең кеше итеп. Олы рәхмәт барысы өчен дә. Әбекәйбез, син гомерең буе гаиләм, балаларым дип яшәдең. Хәзер инде оныкчыларың өчен янып яшисең. Кадерлебез, сабырлыгың, киң күңеллелегең безне һәр вакыт аңлавың өчен ихластан рәхмәт әйтәбез. Яшәү теләгең, ашыйсы ризыгың өзелмәсен. Балалар, оныклар янәшәсендә бәхетле картлык кичерергә язсын сиңа. Сау-сәламәт булып, мәңге арабызда яшә. Кадерле кыдагыебыз, көннәр, айлар, еллар үткән сайын, аңлап бу тормышның кадерен, яшисең син балкып кояш сыман, якты бер нур синең гомерең. Шатлык тулы якты көннәр сиңа гел юлдаш булсын. Бүгенге мотор мизгелләр гел кабатланып торсын. Хөрмәтле Рәшидә Искендеровна, музыкаль бүләк тыңларга чакырабыз һәм гомер көзегезне бала аныкларыгыз, туган кардәшләрегез янәшәсендә бик бәхетле булып уздырырга язсын дибез.
Картлыкка бирешмәгез, йөзегездән елмаю бер дә китмәсен. Бәйрәмегез котлы булсын. Kaldım durmuş yollarında, uğralı eni yanarıma, kaygılarga nişik düzeyim, sırlarımı kimge söyleyim. Dünya bulgaç bular türlü haller, akıllı şavulsun ağır meller. Şulay yüreğimden buldurmuş, mağbul balam yaşargadır. Tutam eniyim, sabır ide yaşamayım. Tik şulayda benim şeşlerime yıllar indi appak karlar side. Akıllı şavulsun ağır meller. Şuna yüreğimde buldurmuş, maqbul balam yaşarga tırır. Kızım alsın kızım. Eminekeyim, neni yıldızım. Bir balam sen uygar ide, durmuş üzerinden atlap gider. Ağlar şulay mimar gilerimi, dinle bir şu
Кабат саубуллашу вакытлары килеп җитте. Кыска булган дөньяда якыннарыгызга җылы сүзләр кызганмагыз, хатлар языгыз, ә без аларны чәчми-түкми җиткерербез. Хуш, сау булыгыз.